Яхшы. Яхшы. Әминә? Юмарт. Юмарт. Зилә? Әдәпле. Әдәпле. Тагын Сөләйман? Ярдәмчел. Ярдәмчел. Тагын нинди билгеләре бар? Калдымы тагын? Юк. Димәк, яңадан әйтеп чыгабыз. Нинди билгеләргә, нинди холкы Гөлшатның? Гөлшат яхшы, юмарт, ярдәмче, тәрбияле, әдәпле. Әдәпле. Ярый, яхшы. Утыр. Рәхмәт. Ә хәзер әз генә сорауларга җавап биреп китәбез. Гөлшатның нәрсәләре бар? Асилә. Гөлшатның сары башмаклары бар. Сары башмаклары бар. Яхшы, утыр. Башмаклар нинди? Камилә. Башмаклар сап-сары, сары күбәләк канаты кебек. Яхшы, рәхмәт. Гөлшатка башмакларны кем җибәргән? Илүзә. Гөлшатка башмаклары әтисе җибәргән. Әтисе. Ә кайдан җибәргән? Сугыштан, Мәскәүдән җибәргән. Яхшы, рәхмәт.